Сезне бирегә чакыруның сәбәбе елда традицион үтә торган дин әһелләре форумының уздырылуы 18-20 май көннәренә традицион милли тормыш һәм дин дигән форум билгеләнгән. Елда сез аны беләсез, традицион һәр елны җәй айларында, кайсы елны май, кайсы елны июнь айларында уза иде. Быел ул менә шушы 18-20 май көннәренә билгеләнде. Форматы узган еллардагы кебек, барысы 1050 делегат катнашачак. 68 төбәктән, Русиянең 68 төбәгеннән 1050 делегат бүгенге көндә бездә исемлекләре расланган. Шушы чарада катнашырга теләүчеләр елдан-ел арта бара. Имамнар, димәк, махсус белем алган имамнарның, теркәлү узган имамнарның Казанга шушы чарага килергә теләге елдан-ел арта бара. Менә без шуны әйтә алабыз. Чыннан да, форумнар бөтен ягын уйлап караганда бик тирән мәгънәгә ия, чөнки әле 15 ел элек безнең имамнар гына түгел, аларның иң зур җитәкчеләре дә үзара аралашмый иде, ә имамнар үз казаннарында кайный торган бер форматта яшиләр иде. Алар берсе белән берсе аралашу түгел, үз төбәкләрендә дә җыелмый торган, җыела торган ниләре, традицияләре юк иде. Менә шуңа күрә дә 2005 елда Казанның 1000 еллыгы көннәрендә Кол Шәриф мәчете ачылган көннәрдән башлап без баш шушы имамнарга баштан без мөфтиләргә игътибар иттек. Беренче тапкыр җыелуы җыюыбыз мөфтиләр иде. Аннан соң икенче тапкыр җыелганда инде без мөфтиләр генә түгел, алар белән бергә имамнарны җыерга дигән фикергә килдек һәм менә шушы еллардан башлап инде 12 елда 13 елда 13 ел. Форум. Әйе, Юк, форум 8 тапкыр уза. 8 тапкыр уза форумнар. Менә шушы форумнарда җыелу инде аларны шактый активлаштырды, шактый берләштерде һәм, әлбәттә, үзара аралашу ниндидер уңай нәтиҗәләр бирде дип без бүген авыз тутырып әйтә алабыз. Чыннан да, Үзәк Диния нәзарәте дә, Россия Мөфтиләр шурасы да, Татарстан Диния нәзарәте дә, әгәр дә алар аралашмыйча яшәгән булсалар, әле кайсы кайсы якка китеп барган булыр иде. Менә шушы аралашу, бигрәк тә президент белән очрашулары һәр елны, ул инде традициягә әйләнде. Инде республиканың җитәкчелеге белән, әлбәттә, чит җирләрдән, чит илләрдән килгән бик мәшһүр дин әһелләре катнашында уза торган Болгар җыеннары, Изге Болгар җыеннарында катнашулары, әлбәттә, уңай нәтиҗәләр бирде. Бүгенге көндә без төбәкләрдә, регионнарда ниндидер зур конфликтлар барлыгы безгә билгеле түгел. Димәк, алар юк, алар булган булса, әлбәттә, безгә билгеле булыр иде. Менә шул конфликтлар булмавы да, ә инде ниндидер аз-маз аңлашылмаучылыклар килеп чыкканда, без шушы форум нигезендә барлыкка килгән Координационный советның утырышларына чыгарабыз ул мәсьәләләрне. Бу безнең шушы имамнар форум, форумы, Бөтенроссия имамнар форумының Координацион советының да эшчәнлеге, әле ул күптән түгел генә, бер 3-4 ел элек кенә расланды. Беренче еллардан без аны хәтта андый мәсьәләне куя да алмый идек. Менә шушы соңгы елларда бердәм бердәм бердәмлек нигезендә барлыкка килгән координацион совет, анда бөтен кем течениелар, бөтен ниләр, агымнар барысы да керә. Һәр һәрберсенең үзенең вәкилләре. Без аны ул мәсьәләгә инде күз йома алмыйбыз, чөнки Русиянең регионнарында Үзәк диния нәзарәтенең дә, Мөфтиләр шурасының да үзләренең мәхәлләләре, үзләренең имамнары, шуңа күрә алар кем белән эшли, кемгә безнең өчен мөһим түгел, без барысын да бергә туплый алдык. Мин менә шуны әйтә алам, ул Бөтендөнья татар конгрессы, без аларга мәйданчык бирдек, шушы бергә җыелышып, бердәм сөйләшеп, алда торган бурычларны сөйләшү, җыелган проблемаларны сөйләшү, менә шушы координацион совет аркылы бара. Координацияләү шурасы һәр кварталда җыелып, анда иң актуаль мәсьәләләр чыгарыла. Бигрәк тә менә бу форумнарны уздыру, аларның форматы, аларның секцияләрдә нинди мәсьәлә тикшерергә, кайсы мәсьәлә менә бүгенге көндә Болгар академиясенең бинасы өлгерә, әле эчтәлеге күп эшлисе бар, аның ниләрен, җитәкчеләре сайлап алу, аның программалар, уку программаларын эшләү һәм һәм башкалар, һәм башкалар. Анда әле тавык чүпләп бетермәслек эшләр тора. Менә шушы мәсьәләләрне имамнарның үзләренең катнашында фикерләшү кирәк дип санап, без менә шуны бер секциягә билгеләдек. Өченче секциядә мәчет һәм татар гаиләсе. Бу бер вакытта да актуальлеген югалтмый торган мәсьәлә. Һәр елны форумнарда бу секция бар. Чөнки мәчет мәсьәләсе, быел без аңа мәчет мәсьәләсенә китереп татар гаиләсе проблемасын китереп өстәдек. Чөнки мәчет мәчетләрнең эшләвенең динне кайтару, дин дин сабагын укыту, гомумән ислам диненә халкыбызны тарту мәсьәләсендә гаиләнең роле искиткеч зур. Гаиләдә олы буыннар динне дәрәҗә, диннең дәрәҗәсен тота икән, анда шушы гаиләдә тәрбияләнә торган бала-чага, әлбәттә, диннең нәрсә икәнен, нигә кирәген белеп үсә. Без диннең әле җәмгыятьтә диннең урынын һаман билгеләп бетерә алганыбыз юк. Без аны шәхси кешене, һәркемнең үз шәхси эше генә дип карыйбыз. Ләкин менә хәзер безнең иң актуаль мәсьәләләрнең берсе тел мәсьәләсе, сез аны беләсез. Туган телне мәчеттән генә түгел, гаиләдә булмаса, мәчеттә булмаса, җәмгыятьтә булмаса, туган тел булмаячак. Шуңа күрә менә татар теленең урынын билгеләү йөзеннән без әнә хатын-кызлар хәрәкәте аркылы без гаиләләргә игътибарны нык арттырдык. Хәзер гаилә дәрәҗәсендә туган тел турында нык сөйләшү бара. Ә менә диннең урыны ни дәрәҗәдә икәнен без шулай ук әле билгеләп бетерелмәдек. Балтач районының Борбаш авылындагы мисалны без газеталарда да яздык, сөйлибез дә, чөнки бу безнең бик ихтирамга лаек булган имамның, хәзрәт Җәлил хәзрәтнең шәхес буларак үзенең шәхесе белән дә бәйле. Ул шушы дин сабаклары аркылы, мәчет аркылы балаларга нык игътибар итеп, тәрбия, гаиләләргә нык игътибар итеп, шушы гаиләләрдәге тәрбияне оештыра алган һәм, әлбәттә, шушы авылдагы балаларның, бөтен авыл баласының үзләренең шәҗәрәләре белән, нәсел шәҗәрәләре белән шөгыльләнеп, үзләренең нәселләрен, унынчы буынга хәтле нәселләрен өйрәнеп, Мәктәптә шушы эшләрне мәктәптә зур эш иттереп карап, шул ниләр конкурслар үткәреп, шуның җиңүчеләрен билгеләп, шулай бөтен 100% балалар шуның белән шөгыльләнүе, әлбәттә, бу авылдагы менә бөтен яктан караганда төп төп мәсьәлә безнең бөтен әйбер эшләнә. Тәрбиясе дә, чарасы да үтә, гаиләләр дә бар. Ләкин авылда балалар юк, балалар аз. Менә андый мисаллар бездә бүген һәр адымда. Ә менә шушы Җәлил хәзрәтнең авылында, Борбаш авылында мәктәптә 200 дән артык бала бар икән, ул ул форматтагы ул авылга башка авыллар белән бер тигезләштерсәң, 20-30 баладан артык булырга тиеш түгел кебек иде. Менә бит нинди мисаллар бар, үрнәкләр бар. Дүртенче секциядә ислам дине һәм күпкырлы матбугат. Монысы турыдан-туры сезгә кагыла. Без матбугат чаралары, бөтен газета-журналлар, радио, телевидение барысы да шунда катнашыр дип өметләнәбез. Кемнәр ислам турында, ислам дине турында язырга тели, кемдер, кемдер шушы юнәлештә матбугат чаралары эшлиләр икән, димәк, дин әһелләре белән ниндидер элемтә тотмыйча булмый. Шушы эшнең үзәгендә булган. Дин әһелләре белән даими элемтәдә торып, аларның проблемаларын, аларның мәсьәләләрен, көнүзәк мәсьәләләрне белер өчен менә шушы секциядә катнашу бик кирәк булачак дип уйлыйбыз. Менә секцияләрнең эшләре шулай. Без инде бу 19 көнне 19 көнне программаларны игътибар иткән булсагыз, без шушы секцияләрдән соң 18 көнне секцияләр, 19 көнне көннең беренче яртысында пленар утырыш Камал театрында, инде икенче яртысында сәгать 16 сәгатьтән безнең президент катнашында пленар утырышның дәвамы. Көндез мәчеттә җома намазында булачаклар. Ул безнең Кол Шәриф мәчетендә, төп мәчеттә. Инде кичен театрда Ефәк юлы спектакле Казан бию ансамбленең һәм 20 көнне Болгар шәһәренә алып китәбез бөтен имамнарны. Анда безнең шулай бик үзенчәлекле бай программа әзерләнгән.